кич, хөрмәтле кунакларыбыз! Хәерле кич, шигырь сөюче дуслар! Бүгенге кичәдә шигърият хакимлек итәр. Һәм шигырь дигән тылсымны үзе өчен бәхетле дә, әрнүле дә вазыйфа итеп кабул иткән, гомере буе шуңа тугры калып, вөҗданы аша үткәреп, бәгыреннән савып укучыларына бүләк иткән олуг шагыйрь, Габдулла Тукай исемендәге Дәүләт премиясе лауреаты, Татарстанның халык шагыйре Мөдәррис Әгъләмовны искә алырбыз. Әгәр ул безнең арабызда булса, аңа 70 яшь тулган булыр иде. Әйдә, без бүген аның турында булса дип сөйләшмик әле. Чөнки ул безнең арада дип хис итик, аны монда дип хис итик. Әйе, бүген бу сәхнәдән аның шигырьләре яңгыраячак. Ә шигырьләрдә шагыйрь җаны. Димәк, аның җаны бүген безнең белән. Олуг бәйрәмең, 70 еллык юбилеең белән, галиҗәнап шагыйрь! Шагыйрь. Ул менмәкче булып биеклеккә, Яңгыр җебенә дә асылына, Булашыга. Ул җитмәкче була бу дөньяның нигез асылына. Әрнүләре, газаплары белән кешелеккә үзенең җанын ача. Әнә шулай атлап китә җирдән, горур атлап бара ахыргача. Шифа булып ява күкрәгенә ак карлары, җирнең яңгырлары. Ул дөньяның асылын ачмак була, ә асылы аның кеше җаны, аның җаны. Бары хәтер. Хәтер һич тә үткән генә түгел. Ул бит әле киләчәгең дә. Юккамыни бишегендә сыман орлык ята гөл чәчәгендә. Алар бары җиргә сикерергә өлгерүне генә көтәләр. Хәтереңдә күпме гыйбрәт ята, Үз вакыты җиткәнгә кадәр. Шулар сине максатыңа илтә, Дөнья ваклыгыннан аралый, Мәсләгеңнең ярыр буразнасын Сызып куйган, ярый, ярамый. Хәтер, синең печән ташыганда Уфалланы җигеп тартуың, Яхшылыкның аның чиге юк дип Өйрәтүе татар картының. Хәтер, синең кара урманнарда Адашып юл эзләп йөрүләр, Китап аша кергән меңәр еллык Җимерелгән империяләр, Һәммәсе дә хәтер. Бары хәтер. Бары хәтер синең дәвамың. Каннан канга күчеп сиңа җиткән үҗәтлеге җиде бабаңның. Кеше шушы хәлдән таш гасырга кайтып төшмәсен дип яңадан хәтеремнән, бары хәтеремнән хикмәт табып гыйбрәт алалам. Юккамыни Бишегендә сыман орлык ята гөл чәчәгендә. Хәтер, һич тә үткән генә түгел, ул бит синең киләчәгең дә. Бер очыргач. Кай төбәктән башландың соң, җырым? Әйтче әле, юлың кай төбәктә? Җавап бирә җырым, эзләп барам, хакыйкатьтән барам хакыйкатькә. Кайсы буразнада шытып чыктың, орлык сибәр җирең кайсы ноктада? Җавап бирә җырым, эзләп барам, яхшылыктан барам яхшылыкка. Юк, ялгышма, җырчым, һәрбер юлчы билгесезлек эзләп юлга чыкты. Җавап бирә җырым, юк, барыбер сулар суны эзли, утлар утны. Бу бит бары үз-үзеңне эзләү, үз-үзеңә кайту, аңла шуны. Җавап бирә җырым, юк, барыбер утлар утны таба, сулар суны. Канат бирдем, очтың, нишләтергә белер идем кулдан килсә әгәр. Җавап бирә җырым, кушылганда су киңәя, утлар көчәяләр. Бер очыргач, куып җитеп кара, куып җитеп, хөкем итеп кара. Шагыйрь белән бергәләп без дә бу сорауларга җавап эзләп карыйк. Кай төбәктән башланган соң аның җыры? Кай төбәктән юл алган ул шигъри чишмә? Мөдәррис Әгъләмов тумышы белән Зәй районының Бишсубаш авылыннан. Сугыштан соңгы татар авылының ачы язмышы шул нарасый сабыйның үз язмышына әверелгән. Сорауларына шигырьләре аша үзе җавап бирә шагыйрь. Мин табышмак чишмәм. Укый Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты Илдус Әхмәтҗанов. Яралганмын кара туфрагымнан, Идел-судан, Халык җырларыннан, ак яулыклы татар карчыгының яргаланып беткән кулларыннан. Яралганмын әнкәм көлтә итеп бәйли торган учмалардан. Көлтәләрдән учма булып кына безгә килеп җиткән кыйссалардан. Яралганмын җил-давыллар узып исән калган агач башларыннан. Чиркәүләргә нигез булып яткан бабамнарның кабер ташларыннан. Яралганмын халык иҗат иткән табышмактан. Әйе, табышмактан. Әткәм хыялланып эзләп йөргән, җавап итеп әнкәм мине тапкан. Тапкан табышмакка җавап итеп, шулай тапкан әткәм эзләгәнен. Тик барыбер бер табышмак булып калган минем һәрбер күзәнәгем. Үзе атлап йөрсен, дөнья күрсен, Еллар минем аяк-кулны чишкән. Тапкырлыкның татлы тәмен белсен, Туган халкым сөйләр телем чишкән. Яралганмын кара туфрагымнан, Идел-судан, халык җырларыннан. Хәзер инде дөнья чишәр өчен Үз алдыма табышмаклар куйган. Мин дә җавап эзлим әткәм кебек, Мин табышмак чишәм нәселемә. Сөйләр аяк-кулын вакыт чишәр аның, Сөйләр телен кемнәр чишәр менә. Мин табышмак чишәм Нәселемә. Сугышлыда сугыш беткән көн. Укый Татарстанның халык артисты Хәлим Җәләлов. Сугышлыда сугыш беткән көнне авыл мәйданы ил гүләде. Бу көн өчен авыл 200 ләп Газинуры белән түләде. Онытылган йолалары купты, сугыш кына торган туктатып. Сыерлары булмаганнарның да өстәленә менде сөт, катык. Шундый муллык! Яшь сабыйлар ашка, карт сабыйлар яшькә коена. Шундый муллык! Кайгы шатлыкларга әверелде Сабан туена. Була алмый калган иде бит ул. Юк, түзмәде фашист бер көнгә. Ул татарны туйсыз, сабан туйсыз итәр иде булса иркендә. Булмас, диде халкым. Ничә тапкыр ул өзелгән шушы капканы Газинурдай ирләр авыр чакта күкрәкләре белән каплады. Булмас, булмас, фашист, диде халык. Синең башка әле җитәбез, татар бетә дибез. Ничә йөз ел әле телдә генә бетәбез. Әнә яши һаман. Бәйрәм итә Газинурның туган төбәге. Гармун кадәр малай гармун тарта, уйный, җырлый татар көйләре. Мәйдан читләрендә аунап ята сыерлардан капкан тояклар. Капчык киеп әле йөгерделәр. Чабыш булмый калды, юк атлар. Атны һәм ир-атны күзәтеп, офык күзе кызарганчы түкте яшь. Хатын-кызлар дилбегәләр белән тартыштылар. Ир-ат юк, көрәш. Ничә елга иң беренче тапкыр, әйләнмичә ындыр артыннан, урам буйлап, җырлап, җылап кайтты суырылган йөзле хатыннар. Ә шул елны Гафиятулла картка хәбәр китерделәр. Герой булган улың Газинур. Булыр, булыр, монда чагында да герой иде. Башсыз иде ул. Халык белми, әллә шатланасы, яшь гомерне әллә жәлләсе. Булыр, булыр, диде татар карты. Сыеп беткән шунда һәммәсе. Ялгыз калгач, ул йөрәген тотар. Кеше барда шулай дияр дә. Сабан туйдан Тол хатыннар кайта. Салкын түшәк, ялгыз мендәр көткән өйләргә. Балалык. Укый Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артисты Артем Пискунов. Баш өстендә кояш яна иде. Басу юлы, түзәр чара юк. Арба юлындагы суны эчтем, нәрсә булса булыр. Балалык. Йөрәгемдә сөю уты иде. Минем өчен ак юк, кара юк. Хәлем бетеп, чит-ят суны эчтем. Һәм акландым әле. Балалык. Яна көя утка барып кердем. Кая барам? Уйлар ара юк. Хыял башка, тормыш башка диеп. Нокта куймак булдым. Балалык. Баш хәрефтән башлап китәр идем. Бер башлагач бармый чара юк. Сагындыра Арба юлындагы суны эчкән бала чагалык. Ә кемнәрдер бүген сусап алган шул миндәге газиз балалык. Миндә генә арба юлындагы суны ятып эчкән бала юк. Туган ягыма. Сабит Миңнеханов көе, Нәгыймә Шакирова сүзләре. Җырлый Сиринә Зәйнетдинова. юлларыннан мин киләм. Еллар саен сиңа якынаям, хәтер юлларыннан мин киләм. Еллар саен сиңа якынаям, хәтер юлларыннан мин киләм. Туган ягым телләремнән төшми, җырларымда йөргән юлым син. Җырларымда йөргән юлым син. 1946 ел, 15 октябрь. Шул көнне әти-әнисенең зур куанычы булып дөньяга килә ул. Колхозчылар гаиләсе булса да, бу йортта җыр-моң тынып тормый, әти сиздереп гармунда уйный, әнисенең матур җырлавына сокланмаган кеше юк. Менә шуңа күрә дә Мөдәррис үтә дә нечкә күңелле, моңга гашыйк булып үсә. Җыр сүзләрен ул бер ишетүдә отып кала торган була. Әмма бу түгәрәк тормыш бик озакка бармый шул. Мөдәррискә 9 яшь вакытта 5 сабыен калдырып, әнисе мәңгелеккә күчә. Кечкенә Мөдәррисне тәрбияләү тулысынча апасы Рәсимә өстенә төшә. Бердәнбер укый Татарстанның халык артисты Хәлим Җәләлов. Иделнең иң гүзәл җирендә шәм кебек сузылып үскән ул. Борынгы җырларда җырлаган чишмәгә суга дип төшкән ул. Авылның гармунчы җегете аны нәкъ шул чакта күргәндер. Алмадай кызлар күп авылда, арада ул гына бердәнбер. Кич белән уенга чыкканда беркемгә сиздерми чыгарга, яхшыга киясе күлмәген чыгарып яшергән чоланга. Үзе дә кичергән әнисе аның бу хәйләсен сизгәндер. Хәйләкәр кызлар күп авылда, арада ул гына бердәнбер. Күбәләк шикелле талпынып, очкан ул бер чыккач иреккә, яшьлектә кал шулай гомерлек, уйнап та, җырлап та, биеп тә. Ул бәлки нәкъ менә шул кичтә яшьлеген озатып көлгәндер. Һәркемнән үтәчәк ул бәйрәм. Ул аның бәйрәме бердәнбер. Ул кемнән ким әле, нигә әле яраткан җегетенә чыкмасын? Туй белән бирделәр аны да, искечә укытып никахын. Кем белә, ә бәлки бу туйда бу безнең туйлар да кергәндер. Ак туймы, кызылмы, барыбер. Ул аның туе бит бердәнбер. Аннары бу сугыш, озату, аерылу иреңнән күп елга, 4 елга барган бу сугышның газабы барачак күп елга. Үпкәдән килгән бу каракан симәнә ташыган үрдәндер. Ә ире исән-сау кайтачак. Ул аның ире бит бердәнбер. Зур сугыш үтте ул. Тик менә тын кыса, кимерә үпкәне. Ире дә исән-сау янында. Зур сугыш бетсә дә, үтмәде. Тәүлекләп игеннәр урганда, ул аңа чир булып кергәндер. Идәндә сабые үрмәли, ул аның сабые бердәнбер. Идәндә сабые үрмәли, алырга иде бер кулыңа. Бу соңгы теләге үтәлми, чем кара күзләре йомыла. Ә аның шикелле илемдә меңләгән хатыннар үлгәндер. Онытма, кешелек, ул минем әнием иде бит бердәнбер. Апам укый Татарстанның халык Россиянең атказанган артисты Дания Нуруллина. Балалары да бар. Ә ул һаман бала итә. Ташлап эшләрен иң беренче булып килеп җитә. Нәрсә булды, энем? Нишләдең? Җомга көннәрендә хәер биреп, юрата да күргән төшләрен Тыны өне бетеп килеп керә. Нәрсә булды тагын, нишләдең? Уйламас та, аңламас та ахры, мине нинди зәхмәт сукканын. Теләр әмма бөтен чишмәләрнең минем өчен агып чыкканын. Табибләрнең яңа авыру табып, серен эзләп төбенә төшкәнен ишетә дә, миндә эзен таба. Кайчан булды, энем? Нишләдең? Уйламас та, аңламас та ахры, нәрсә белән кайный бу башым? Яңа дару чыкса, уйлап сөенә, минем өчен кирәк буласын. Газетларда укып, палачларның Виктор Хара гомерен кискәнен, өзгәләнеп, ачынып килеп җитә. Күпне язма, зинһар, нишләвең? Уйламас та, аңламас та ахры. Бу бит минем рухи таләбем. Тик саулыгым, тик байлыгым өчен йөгерсен мәллә минем каләмем. Минем иртә януымнан курка. Ахрыларын беләм уеның. Мин үлгәч тә теләр агачларның мине сагынып яфрак коюын. Дөнья хәрәкәттә. Укый Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты Ришат Әхмәдуллин. Мәскәүдә дә аны бик яраталар. Килми калмагыз. Менә сезне Мәскәү театры Диләфрүз чакыра 29 январьда сәгать 4-тә Курчак театры әкияттә була. Билетлар бар. Пожалуйста, зинһар килегез, барыгыз да. Дөнья хәрәкәттә. Укый Ришат Әхмәдуллин. Алып китте башта әниемне. Ә аннары килде әтигә. Башына уй төшкән бер яшь үсмер. Йоклый алмый ятам сәкедә. Тәрәзәдән өйгә якты сузып, мин тилмереп көткән ай чыга. Ак кәгазьгә ачы юллар тама. Шул юллардай ачы тамчылар. Ә идәндә нәни ак бәрәннәр. Себеркегә башын төрткәннәр. Әйтерсең лә алар минем кебек ай чыгуын гына көткәннәр. Шыбыр-шыбыр ак кәгазьне алсам, бәрән себеркесе шыбырдар. Шул аваздан, шул аһәңнән туды иң беренче язган шигырьләр. Шыбыр-шыбыр күктә яфрак шавы. Шыбыр-шыбыр күктә, суда, җирдә су шавы. Шыбыр-шыбыр, шыбыр-шыбыр. Ничә еллар буе минем күңел җырга сусады. Шыбыр-шыбыр җәен яңгыр яуса, тәрәзәмә какса кыш, буран, ә мин шушы ак кәгазьгә түксәм, шуннан бөек халәт юк туган. Шыбыр-шыбыр, дөнья хәрәкәттә, гомер буе шулай шыбырдар. Шул аваздан, шул аһәңнән туды иң беренче язган шигырьләр. Син табарсың. Укый Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Айдар Хафизов. Узган сөюләрнең яна-яна тамгаларын салып киткәнен дә син табарсың, гөлем. Эзли калсаң, күзләремнең тирән төпләрендә. Нәүмиз булып торган бер сабыйның ятим калып яшен сөрткәнен дә син табарсың, гөлем. Эзли калсаң, күзләремнең тирән төпләрендә. Һәм зиратта изге дога укып, әнисенең чыгуын көткәнен дә син табарсың, гөлем. Эзли калсаң, күзләремнең тирән төпләрендә. Тормыш һәм тормыш ялын шытырдатып тотып, шул сабыйның буйга җиткәнен дә син күрерсең, гөлем. Күрә алсаң, күзләремнең тирән төпләрендә. Кулларының каләм алган көнен, үз язмышын каргап сүккәнен дә син табарсың, гөлем. Эзли калсаң, күзләремнең тирән төпләрендә. Сиңа килеп җиткән көнгә кадәр көннәремнең гамьсез үткәнен дә син табарсың, гөлем. Эзли калсаң, күзләремнең тирән төпләрендә. Бер җыр туды. Ул җыр шатлыклы да, ул җыр нәрсәгәдер үпкәле дә. Урын табар микән минем язмыш күңелемнең тирән төпләрендә? Мөдәррис Әгъләмов үзе дә безнең арадан иртәрәк китте шул. Әмма аның дәвамы калды. Әйтер сүзен безгә ирештереп торучы китаплары калды, нәсел җебен дәвам итүче балалары калды. Күкрәгендә аның ике кош. Укый Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты Алмаз Сабирҗанов. Мин кайтырмын әле, ниләр димә, үз дигәнчә бара бу тормыш. Мин кайтырмын, иркәләүне белә, синең күкрәгеңдә ике кош. Иреннәрең көтә, янып-көеп, ишетермен үпкә сүзләрен. Борының көтә, Һималайдан биек, Аннан биек яна күзләрең. Адымымны мин бүгенге юлга Кыйгач кашларыңнан башладым. Бик әйләнеч булыр кайтуым да, Әйтеп тора кыйгач кашларың. Ә барыбер мин кайтырмын әле, Гомер кичерсәң дә кай якта. Аякларда дөреслек юк, диләр. Ялган. Йөрәк кушканныкы аякта. Мин кайтырмын. Рәнҗү калдырырдай гаепләрем булды минем дә. Тел сөяксез ни сөйләмәс диләр. Ялган. Сөеп исергәннең телендә. Тормыш шулай. Синең синең бар ул, минем әле тагын минем бар. Мин кайтырмын. Барыбер йөрәгеңдә мин ясаган кара миңең бар. Кара миңең, минем кара кыз. Яшь егетләр, бик сак карагыз. Күкрәгендә аның ике кош. Әнә шулай бара бу тормыш. Шагыйрь булу өчен дөньяга, яшәешкә битараф булмау кирәк. Тирә-юньнең җәрәхәте белән үзеңнең җаныңның сызлануы кирәк. Шунда гына кеше шигърият дигән тылсымны тирәннән аңлый башлый. Бу хәят кайберәүләргә ир уртасы булгач, кемгәдер чәченә чал кергәндә генә килә. Ә Мөдәррис Әгъләмовка инде бу хәят яшүсмер чактан ук таныш була. Мәктәп елларында ук шигырь яза башлаган Мөдәррис үзенә Шәехзадә Бабич, Хәсән Туфан, Сибгат Хәким иҗатын өлге итеп ала. Электрон библиотека. Разил Вәлиев язмасыннан өзек. Укый Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академик театры артисты Эмиль Талипов. Сүзем Иске Чаллыдагы Коммунизм байрагы газетасында эшли башлаган әдәби берләшмә турында. Андагы Хәнәфи абзый, Зәйнәб апа, алардан бераз яшьрәк Хәниф Хөснуллин әле дә булса күз алдымда тора. Күз алдына китерегез. Әйтик, син укыган мәктәп директоры исеменә мондыйрак эчтәлекле юллама килеп төшә. Хөрмәтле иптәш директор! Хөрмәтле укытучылар! Безнең район газетасы каршында оешкан әдәби берләшмәгә семинар уздырырга Казаннан шагыйрь Мәхмүт Хөсәен килә. Шул уңайдан укучыгыз, шагыйрь Мөдәррис Әгъләметдиновны Татарстан Язучылар союзы безнең районның уку-укыту бүлеген соравын искә алып, семинарга җибәрүегезне үтенәбез. Нишләсеннәр? Сине районга барачак машинага утыртып озатып калалар. Чаллыга барып җитәсең. Әнә шул чакта инде могҗиза башлана. Килеп керү белән сине Хәнәфи ага аягүрә каршы ала. Фронтовик, Һади Такташның дусты, Шәриф Камалның сердәш дусты. Инде редакциягә килеп кергәч, могҗиза башлана, дидем. Хәнәфи ага сорый шулчак, Шигырьләрең кайда? Чыгар, укы әле, номерга кирәк. Мин, авыл мокыты, мәктәп дәфтәрләренә язылган мине танытачак әсәрләремне укый башлыйм. Җитте, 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 безгә өч шигырь җитә, калганнарын башка вакытта бирербез. Заһидә, кер әле, бухгалтерны чакыр. Аннары шоферны. Ул да булмый, күзлекле бер марҗа керә. Менә бу шагыйрьгә өч көнгә командировка эшлә, 20 сумнан да ким булмасын, ун минуттан акчаны кертеп җиткер. Ул арада шофер килеп керә. Менә бу шагыйрьне ресторанга алып барып ашат, гостиницага урнаштыр. Коелып төштем. Аңа бер тиенсез ничек түләрмен? Менә бухгалтер марҗа кереп кулыма 20 сум акча тоттырды. Эй, җаннарыма, күңелләремә җан кереп китте. Шофер челтерәтеп кенә мине ресторанга илтеп куйды. Бер чибәр генә апа чыкты да, Ниләр ашыйсың, энем? Токмачлы ашмы, бәрәңгеле итме? диде. Аларны ашаган бар. Мин авыз итмәгәнне бирсәгез иде. Минем түләргә акчам бар. Сүземне әйтеп бетерергә дә өлгермәдем, әлеге чибәр апам көләргә тотынды. Бу бүлмәдә акча түләнми, энем, аны түләп куйганнар инде. Менә ул мин утырган өстәлгә ашамлыклар чыгарырга тотынды. Анда нәрсә генә юк иде. Аннары шофер абый мине кунакханәгә урнаштырды. Аруым җиткән булгандыр. Изрәп йоклап киткәнмен. Ишекне шакуга, шакуга уянып китсәм, кич булган ләбаса. Ишекне ачып җибәрәм, каршымда Хәниф ага белән Нәби ага Дәүли басып тора. Кулымда минем шигырьләрем. Аларның мине, бала кешене олыга санап, тиң күреп сөйләшеп йөрүләре үзе үк бер сабак булды дип әйтә алам. Аннары Хәниф аганың тагын бер дәресе минем гомерем буе озата килде. Беләсеңме шуны, Мөдәррис? Мөхәммәд пәйгамбәр укый-яза белмәгән бит. Ничек инде? Ничек итеп соң ул күктән иңдерелгән китапны язып барган? Ә ул аны язып та бармаган. Ул аның һәр иңгән сүрәсен күңеленә сеңдерә барган. Ул Мөхәммәд пәйгамбәребезгә күктән иңгән. Ни өчен аңа, нигә башкага түгел, бу хакта уйлап караган бармы? Бөтен хикмәт шунда, энем. Менә безнең Тукаебыз бар. Җир йөзендә яшәгән һәр олуг халыкның үз Тукае була аның. Син шуларны өйрәнергә, белергә тырыш. Дөрес, син аларны китап теле аша белерсең, өйрәнерсең. Әмма алар сиңа дөресен сөйләрләр. Әнә шунда гына син шигырь язып утырмассың. Ул сиңа күктән иңәр. Әнә шулай дәрес бирде миңа Хәниф ага. Кайда соң ул йөрәк? Укый Галиәскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты Алмаз Сабирҗанов. Әллә инде кызык табып, әллә инде чынлап, күкрәкләргә колак куеп карый идек тыңлап. Бәхәсләшә идек әле, күп белергә теләп. Уң яктамы, сул яктамы, кайсы якта йөрәк? Дөнья булгач, газаплар да үтми икән урап. Безнең тарафлардан да ул әйләнмәде ерак. Иреннәрдән сыгылып чыкты өзек-өзек сүзләр. Йөрәк бит ул түзәр өчен яратылган. Түзәр. Эзләгәндә ялгышулар бәгырьләргә үткән. Табылганнан югалганы кадерлерәк икән. Кайчагында искә төшеп үзәкләрне өзә. Йөрәк бит ул түзәр өчен яратылган. Түзә. Замананың әче җиле зәһәррәк исә. Уң яктамы, сул яктамы, хәзер искә төшә. Йөрәк яна, сүрелми дә, сүнми дә ул утлар. Янар өчен яратылган. Вакыт җитәр, туктар. Ә бер малай сорый миннән, шаяртырга теләп. Уң яктамы, сул яктамы, кайсы якта йөрәк? Ә мин дәшмим. Әгәр дәшсәм, барысы җимерелер. Йөрәге бар икән әгәр, вакыт җитәр, белер. Синең кулда каләм. Укый Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Әзһәр Шакиров. Синең кулда каләм. Үзең, үз теләгең белән, үз тамгаңны киртләгән, туктап калмаска тиеш халкың тапшырган каләм. Үз сукмагын үзең салдың, Беркем сине көчләп кертмәгән. Караң бетсә, каның бар, халкың тапшырган каләм. Ата-бабаң беркайчан да уракка кичекмәгән. Син дә кырда, синең кулда Халкың тапшырган каләм. Җырны чикләмәгән вакыт, ә гомерне чикләгән. Әрнеп туктамасын сиңа Халкың тапшырган каләм. Мөдәррис Әгъләмов үзенә халык тапшырган каләмнең җаваплылыгын бик нык тоеп иҗат итә. Дөнья, Ватан, кешелек, туган җир төшенчәләре аның өчен мәгънәви яктан тулы, тирән сүзләр. Аның фәлсәфи әсәрләрендә дә бик нечкә хисләрне чагылдырган лиризм ята. Соңгы сүз. Укый Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академик театры артисты Илнур Закиров. Иң беренче зур сугышка керәм бүген. Иң беренче зур сугышны күрәм бүген. Идел буйларында якты киңлекләрдә зәңгәр күгем зур сугышка керәм бүген. Көтә мине яр астында инеш, суы көмеш. Мин кайтырга тиеш исән килеш, мин кайтырга тиеш. Мин кайтырга тиеш туган илгә, мин кайтырга тиеш туган өйгә. Сабантуйга алган затлы киемнәрем калды чидә, мин кайтырга тиеш өйгә. Көтә мине яр астында инеш, суы көмеш. Мин кайтырга тиеш исән килеш, мин кайтырга тиеш. Инде күптән гөрләп ташу акты бездә. Инде күптән очар кошлар кайтты бездә. Мин бердән-бер көтеп алган малай идем нәселебездә. Мин кайтырга тиеш өйгә. Көтә мине яр астында инеш, суы көмеш. Илгә кайтыр өчен исән килеш, без җиңәргә тиеш. Мәңгелек ут. Укый Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Наил Дунаев. Баллада. Сөембикә дигән гүзәл хатын кыйссаларга кереп калырлык. Авылыңда шундый хатын бар да, ир-атларга бирсен сабырлык. Җилләтергә читәннәргә элде, кыз чагыннан килгән паласын өзелеп сөйде. Белеп сөйгән кебек, аерылып ялгыз каласын. Өзгәләргә мөмкин түгел икән, нишләтергә мөмкин бу җанны? Күпләр күмер булды, тик ул гына мәңгелек ут булып гел янды. Ишекләрне килеп шакыдылар. Сугыштан соң тәүге кышларда кайсы килде тән нәфесе белән, кайсы килде йөрәк кушканга. Бер пот икмәк түгел, бер кабымы алтыннардан кыйммәт вакытта чикүшкеләр кыстырганнар килде, килде алар икмәк алып та. Ишекләрне килеп шакыдылар. Җан өшәрлек иде кышлары. Салкын урын, ялгыз мендәр. Сорый. Әмма йөрәк вөҗдан кушмады. 43-нең салкын кышы иде. Ирен китерделәр. Көч хәлгә бусагадан керде, атлады да егылып кына төште өстәлгә. Менә кайттым. Ап-ак ашъяулыкка авызымнан китте кара кан. Күбекле кан аша сүзләр чыкты. Менә кайттым, мәгәр карасам, һәр көн саен иңнәренә салып алып барды яккан мунчага. Ул бит аны терелтәчәк иде күкрәк сөте белән булса да. Имчеләргә күпме ишек какты, көн-төн чапты, тапты үләннәр. Юккамыни хатын-кыз ул җылан, агуы да дару дигәннәр. Сабый кебек ул аякка басты, әверелеп яңа кешегә. Бердәнбер ир кереп китте өй эшеннән колхоз эшенә. Сугыш чоры бит ул. Ир илнеке. Күпме генә типмә тәртәгә, савыкты да кабат китеп барды. Аерылдылар. Соңгы мәртәбә. Шундый матур яз башлана иде. Казлар күкәй салган чор иде. Авыл буйлап каз күтәреп йөрде. Ана казына иш тапмады. Ил күргән эш. Көтмәсләрме дип какты әллә ничә капканы. Сугыштан соң үз ирләрен эзләп, шул хатыннар ишек шакыды. Ач! Ул синдә. Төштә сиңа дәшә. Кайда ирем, бир! Җен хатыны! Әллә-бәрләп үксеп җылады ул. Кер, күр, кара! Тикшер, Ходаем! Үз иренә ышанмаган хатын бик бәхетсездер ул, мөгаен. Шул хатыннар синең хисләреңә чәчен-башын йолкып тыгыла. Синең ялгызлыкка кем гаепле? Берсен йортка кертсәң ни була? Йортка кертү ярага тоз салган шушы әче сүзләр өченме? Сөеп яшәмичә бу дөньядан төнлә чыгып эзләр өченме? Сугыш дәвам итә. Алар кебек телгәләгәнче бу бәгырьне берне сөеп китү, бу дөньядан берне сөеп китү кадерле. Сугыш дәвам итә. Тамгаланып яңа буын килә дөньяга. Күпләр күмер булды. Ә ул менә мәңгелек ут кебек ул яна. Агыла да болыт агыла. Хәсән Туфан сүзләре, Әфәрим Акчурин көе. Җырлый Татарстанның халык артисты Рөстәм Закиров. сиңа булсын. Укый Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты Ришат Әхмәдуллин. Аякларым туган җирдә, Кытыклана табаннарым, Тоеп торам, антыйларга җитәрлек чамам барын. Колагыма моңнар иңә, Кичә-кичә дәверләрне, Йөрәгеңә ил гамьнәре Моңнар булып бәреләме? Бөтен дөнья сиңа булсын. Ал син аны шушы көннән. Җаныңда гамь булмый икән, нишләрсең ул дөнья белән? Аякларың туган җирдә. Шуның белән кодрәтле мин. Кешелеккә шул кодрәтем белән генә кыйммәтле мин. Тәнем аша орам менә. Үтә-үтә катламнарны, ятлар килсә, синең алда илкәеңне таптарлармы? Бөтен дөнья сиңа булсын. Ал син аны шушы көннән. Җаныңда гамь булмый икән, нишләрсең ул дөнья белән? Аякларың туган җирдә. Бабам барган буразнада. Шул хис безне тере чакта ташламасын бераз гына. Сорау белән кояш бага. Бабам тойган шул кояшны. Күкләреңдә әүвәлгечә тагын болыт куермасмы? Бөтен дөнья сиңа булсын. Ал син аны шушы көннән. Ил гамьнәре борчымаса, ни ямь калыр көннәреңнән? Иҗатының җитдилеге, фикерләрнең тирәнлеге белән инде яшүсмер чактан ук татар әдәбиятының иң олуг корифейларының игътибарын җәлеп иткән шагыйрь ул. 1969 нчы елда Казан утлары журналында басылган Еракка китеп кара исемле шигырьләр бәйләме Хәсән Туфан, Сибгат Хәким тарафыннан югары бәяләнә. Фатыйх Кәрим, Абдулла Алиш исемендәге әдәби премияләр иясе була. 1991 елдан Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исемне йөртә. Киләчәккә кайту, Мин әйттем шигырь китаплары өчен 1992 нче елда Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге Дәүләт премиясенә лаек була. 2006 нчы елда Татарстанның халык шагыйре исеме бирелә. Быелгы яз. Укый Раил Мөхетдинов. Үткән көннәр әллә соңгы тапкыр үз-үзенә һәйкәл куямы? Табигать тә әллә кешеләрнең авыр уянуын тоямы? Яхшымы ул, яманмы ул, әмма ул үткәннәр безнеке иде. Кызыл сүзләр, биттә кызыллыклар, әйе, безнең битнеке иде. Пыскып торган юанычларың да, янып сүнгән өметләрең дә, кешеләрнең аягүрә ауган Хәсән Туфан кебекләре дә безнеке иде. Әфганстан тауларында ауган намус сыман чиста уллары, галәм киңлегенә үрелеп кенә пәрдә ачкан Гагариннары безнеке иде. Гаделлекне затлы кәнәфидәй аска җәйгән түрәләре дә, итәкләрен җыеп суфый гына яшәүчеләре дә әлегә Алары да безнеке иде. Елгаларга агу агызуны хаклап мөһер сукканнары да, елап кайтырларын уйламыйча илне ташлап чыкканнары да, алар да безнеке иде. Исәнме, яз? Әнә, күкләр күкри. Күке генә аны көтмәгән. Син генәме шулай яшьнәгән соң, син генәме шулай күкрәгән? Бергә сүтергә дә туры килер, бергә туры килер үрергә. Бер-беребезне гаепләргә түгел, бергә-бергә җавап бирергә, бергә-бергә бөре чыгарырга, бергә-бергә яфрак ярырга. Син бәхетле язың, сиңа язган һәр ел кабат кабатланырга, безгә искелектән арынырга, тудырырга кирәк яңаны. Сиңа кабатлану, әйе, ярый. Кабатлану безгә ярамый. Татар халык җыры Сагынам дуслар илкәйне. Җырлый Татарстанның атказанган артисты Чулпан Әхмәтҗанова. Мөдәррис Әгъләмов татар халкы, милләте, шигъриятендә иң күренекле шәхесләрнең берсе. Без әле аны аңлап, бәяләп бетермибез. Аның кебек татар теленең стихиясен, моңын, куәтен тойган, аңлаган һәм шигъри юлларга салган шагыйрьләр бездә бармак белән санарлык кына, дигән иде чордашы, шагыйрь Разил Вәлиев. Ә хәзер сәхнәгә Мөдәррис Әгъләмовның чордашы, каләмдәше, дусты, Татарстанның халык язучысы, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Марсель Галиевны чакырабыз. Рәхим итегез. Хәерле кич, кадерле туганнар. Кайбер кешеләрнең барлыгы һәм юклыгы арасында аерма булмый. Ә безнең Мөдәррис Әгъләмов ул һәрвакыт бар безнең өчен. Без аны һәрвакыт искә төшерәбез, аның шигъри юлларын, аның сүзләрен, аның мәзәкләрен. Ул гаҗәеп кызыклы кеше иде. Турысын әйтә, күп вакыт шаярта да белә, уйный да белә, кайбер вакытта хәтта матур итеп ялганлый да беләдер. Аның ялганлавы беркемгә зыян китерми, чөнки ул аңа үзе дә ышана һәм ул аның хыялының бер үзенчәлеге иде. Мөдәррис Әгъләмовның шигырьләре халыкның бәгыреннән туган шигырьләр, аның тел тукымасыннан үзеннән табигый чыккан шигырьләр, шуңа күрә аның гаҗәеп юллары безнең һәрвакыт истә. Әйтик, менә бер шигыре ничек башлана аның. Монда яңгырамаганга әйтәм. Сез дигәнчә генә булса икән, булса икән сез дигәнчә генә, тимерченең вакытыдай чүкеч килеп төшә башка янчә генә. Менә шундый шигырьләр арасында мин аның 14-15 яшьтә язган бер шигырен сезгә укыйсым килә. Мин аны бер уку белән ничектер ятлап калганмын, шаккатып. Шул малай чагында язган шигырь нинди тел куәсе шунда, нинди гомумиләштерү бар, менә тыңлап карагыз әле. Сабан туй дигән шигырь. Сөлгеләр тотыла, һәр авыл батырын күзәтә билгеле. Мәйдан күк кысыла йөрәкләр, бирмә билеңне, бирмә. Дошманнар таптаса илеңне, сорамый, син батыр идеңме? Мәйдан күк кысыла халыклар, бирмә илеңне, бирмә. Моннан 10 ел элек Дәрис шундый кар яуган матур көндә, төндә үзенең бу дөньяда киткән көннәрдә мин бер Былбыл җаны дигән аңа багышлап шигырь язган идем. Ник шомлана күңел мәгарәсе, Сизенәме тетрәү буласын? Ничек инде шундый тыныч төндә Айны тешләп бүре буласын? Салмак кына әнә карлар ява, Күз күрмәгән җепкә тезелеп, Гомер дисбесеннән 60 төймә Сибеләме кинәт өзелеп? Мең тәрәзле Казан өсләреннән үтеп китә тәкъдир шәүләсе. Яна шагыйрь, дөнья читлегендә кош кадәрле калган гәүдәсе. Алтын бүре башын чигән халкы дәвер аръягында калса да, рухы аның шагыйрь йөрәгендә бүгенгегә килеп юл саба. Шул халкым дип бәргәләнгән йөрәк соңгы тибешләрен саныймы? Күкләр тынын сизгән былбыл җаны каурый канатларын сыныймы? Салмак кына ап-ак карлар ява, мәңгелекнең шундый бер төне, туган телнең бәгыреннән сыкрап кубарыла асыл бөртеге. Рәсүл үзе шагыйрь маңгаена учын куйса, кем дә искәрмәс. Таны соңлап, горур данын таны, бәхилләшмә заман, исәнләш. Рәхмәт. Татарстаным укый Татарстанның халык Россиянең атказанган артисты Илдус Әхмәтҗанов. Шагыйрь дустым сәяхәттән кайткач, әйткән иде, Татарстаным, картадагы синең сурәтеңнең чабып барган атка охшавын. Ничек кенә әле чабасың син, томырылып, Татарстаным, ялларыңнан чытырдатып тотып, синең белән мин дә очамын. Синең белән ул без мәртәбәле, синең белән ул без канатлы. Бабаларым атларыннан егылып, ничә тапкыр борын канатты. Затлы аргамаклар кайсы чорда кайда гына илтеп сукмады. Ил бәясе башлар ярылдылар. Шөкер әле, күзләр чыкмады. Ярый әле шундый заманда да югалмаган күрү сәләте. Егылганда авырткан җир була, авырткан җир була, гадәти. Авырткан җирем син, Татарстан. Без очабыз әле әлегә. Әмма беләм, кайда бәрелсәң дә, авырткан җир алдан бәрелә. Авырткан җирем син, Татарстан, син йөрәктер миңа, бәгырьдер. Кайда гына килеп бәрелсәм дә, иң беренче сиңа бәрелер. Башка халыклар күк безне дә бит азатлыкка сусау уяткан. Без чабабыз, еллар очкын булып очып кала безнең тояктан. Без чабабыз, еллар, чорлар аша, яңгыратып бөтен тарафны. Иле белән кеше мәртәбәле, Иле белән кеше канатлы. Бер канатың була туган телең, бер канатың була туган җир. Кошка гына түгел, кешегә дә канат кирәк була торгандыр. Син чыннан да, илем, әкияттәге чабып барган атка охшаган. Шушы ике канат бар чагында Киләчәккә, илем, ышанам, ышанам. Җөмһүриятебез 90 нчы елларда күп кенә катлаулы вакыйгалар кичерде. Мәйданнар гөрләде, халык гөрләде, ил гөрләде. Шул чакларда халкыбызның, милләтебезнең хокукын яулап мәйдан тоткан сәнгатькәрләребез Рәшит Әхмәтҗанов, Вафира Гыйззәтуллина, Фәүзия Байрамовалар белән бергә Мөдәррис Әгъләмов та шигырьләре белән көрәшкә чыкты. Татар көрәше. Укый Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артисты Артем Пискунов. Ир-атларны көрәш кырларына озатты да халык түкте яшь. Юк, 30 еллык түгел, 300 еллап, 400 еллап барды бу көрәш. Ил бәхете, ил шатлыгы өчен канга батты күпме сөлгеләр. Ир канына баткан сөлгеләрне байрак итеп кенә элделәр. Шул байраклар әйдәп барды безне я фронтка, яки кулакка, тарих безне алып китәр сыман. Чиста көрәш булган еракка. Юк, еракта түгел безнең тарих, саный китсәң, 1000 гасыр гына. Аның рухы татар көрәшедәй баса безнең кан басымына. Ул калмаган тездә шуып кына, очко җыеп хәрәмләшүгә. Кара еллар алып килде безне, кара еллар. Бу көрәшүгә мөстәкыйльлек шулай килер дисәк, бу алдавыч мираж, бу рәшә һәм әйтәчәк халык күздә тотып, рәзме татар шулай көрәшә? Ул без шаһит, баш күтәргән милләт чыгып баскан бил алышына, күрәсезме, әнә шушы көрәштә күзгә карап, ил алышына. Үзгәрә бит Татарстан йөзе, кешеләрнең йөзе үзгәрә. Бер кайчан да онытмагыз диеп, оран сала тарих киңәше. 30 еллык, 300 еллык түгел, 1000 гасырлык татар көрәше. 1000 гасырлык. Үз эшчәнлек, үзе талант. Тик ул гына алып чыга баш бирмәгән бәндәләрне олы сәнгать дөньясына. Тик ул гына кодрәтле, әйе, тик ул гына миһербанлы. Әгәр алсаң үз-үзеңнән сыгып җанны. Халыкка хезмәт ит, син илтеп җиткер шул җәзаны, юккамыни үз җаныдай сыга бит ул Гөлзаданы. Бөдрә талның үз моңы бар, агым суга иелгәндә, сайрар кошлар тынып калып, сарыларга киенгәндә. Тамыры җирдә, гаме илдә, шуңарга мәллә? Шул матурлык уртасында тирбәлә былбыл баласы, бу бит халык! Ә уртада аның Гөлзадәсе! Сезнең каршыгызда Татарстанның халык артисты Гөлзада Сафиуллина! Серле йөрәк, Мөдәррис Әгъләмов сүзләре, Риф Гатауллин музыкасы. Миңа баккан күзләр белән үбәм синең башы, Түбән миннән башкаларга булмасын ул гашыйк. Күзләрең белән берочтан керфегеңнән үбәм, Ямьсез күзләр караганда алар төшсен түбән. Йөрәгемнән үбәм, күренми шул йөрәк, Ай ул йөрәк серле йөрәк яши тирәндәрәк. Йөрәгемнән үбәм, күренми шул йөрәк, Ай ул йөрәк серле йөрәк яши тирәндәрәк. Колак яфракларым синең кытыклансын да, Беркайчан да авыр сүзләр ишетмәсен миннән. Күзләреңнән хисләреңнән канга юлмасыннар, Җыерчыклар алмасыннар минем гаеп белән. Йөрәгемнән үбәм, күренми шул йөрәк, Ай ул йөрәк серле йөрәк яши тирәндәрәк. Йөрәгемнән үбәм, күренми шул йөрәк, Ай ул йөрәк серле йөрәк яши тирәндәрәк. Миңа баккан күзләр белән үбәм синең башы, Түбән миннән башкаларга булмасын ул гашыйк. Күзләрең белән берочтан керфегеңнән үбәм, Ямьсез күзләр караганда алар төшсен түбән. Йөрәгемнән үбәм, күренми шул йөрәк, Ай ул йөрәк серле йөрәк яши тирәндәрәк. Йөрәгемнән үбәм, күренми шул йөрәк, Ай ул йөрәк серле йөрәк яши тирәндәрәк. Йөрәгемнән үбәм, күренми шул йөрәк, Ай ул йөрәк серле йөрәк яши тирәндәрәк. Йөрәгемнән үбәм, күренми шул йөрәк, Ай ул йөрәк серле йөрәк яши тирәндәрәк. Мөдәррис Әгъләмов үзеннән соң бөек иҗатын гына түгел, шигърияткә тугры булган шәкертләрен дә тәрбияләп калдырды. Әдәби даирәдә еш кына безнең дәвернең Тукаена тиңләштереп йөртелгән Мөдәррис Әгъләм дә мәңгелеккә дәгъва кылып һич кенә дә ялгышмады бугай. Юк, шагыйрь бу очракта үз шәхесен, иҗатын гына күздә тотмый. Ул беренче чиратта туган халкының мәңге яшәчәгенә иман китереп гомер кичә, иҗат итә. Шул очракта гына үз иҗатыңның да кадерле рухи байлыкка әвереләчәгенә ышана. Ә җанында шундый ышаныч йөртер өчен халыкның бәгыреннән өзелеп төшәргә кирәктер ул. Бу сүзләр Газинур Морат тарафыннан язылган. Сәхнәгә шәкертләрен, шагыйрьләр Газинур Моратны, Ркаил Зәйдулланы. Һәм язучы, җәмәгать эшлеклесе, тарих фәннәре кандидаты Фәүзия Бәйрәмованы чакырабыз. Кадерле милләттәшләребез, татарларым! Мөдәррис Әгъләмов минем өчен, сезнең өчен дә чын мәгънәсендә милли азатлык җырчысы иде. Ул, Тукайларның дәвамчысы, һәм язмышы белән, һәм иҗаты белән, һәм калдырган васыяте-әманәте белән ул Тукайларның дәвамчысы. Ә Тукай да, Мөдәррис Әгъләмов та безгә татар милләтен сакларга әманәт итеп әйтеп калдырдылар. Әйе, без Мөдәррис белән бергә майдан тоттык, җыелышларда татар халкы өчен иң кирәкле карарларны кабул иттек, милләт өчен көрәштек. Әмма ләкин бүген Мөдәррис исән булса, Ул беренче булып милләт өстенә килгән афәтләрдән Газинур Гафиятуллин кебек амбразурага ташланыр иде. Мөдәррис Әгъләм иҗатта фәлсәфә ташы йоткан Локман Хаким кебек зат булса, тормышта ул чыннан да Масур Гали искәрткәнчә, Хуҗа Насретдин кебек йөремсәк, мәзәк иясе дә иде. Ихтимал, егерменче гасырда Мөдәррис Әгъләм турында иң күп мәзәкләр сөйләнгәндер һәм язылгандыр. Әлбәттә, ул мәзәкләр көлә торган гына түгел, ул җылата торган да мәзәкләр. Әгәр дә ул мәзәкләрне җыйсак, Мөдәррис абзый турындагы ул зур бер том булыр иде кебек. Ул еракка китеп кара дип оран салган бик яшьли. Халкыңның кемлеген, зурлыгын белер өчен еракка китеп кара дигән. Бу Мөдәррис әкәнең үзе хакында да әйтелгән кебек. Чөнки Тукай буйлы, Лермонтов буйлы гына Мөдәрриснең шәхесе дә, аның иҗаты да бездән ерагайган саен зурая гына бара, зурая гына бара. Ә хәзер Мөдәррис Әгъләм остазыбыз рухына бәшәрәт. Өнсез шагыйрь әле чатырымның, көйсез мәле әле көемнең, Гази кылыччы да өзә алмас бер чуалган гомер төенен. Бөгәрләнеп ятам чатырымда, карындагы сабый шикелле, үкси-үкси бу дөньяга кабат кайтуларым гына икеле. Нарасыйдай ятам бөгәрләнеп, Бала карынында чатырда, Ә кылганнар гүя төслә кылып, Киңлекләргә мине чакыра. Киңлекләргә дәшә дала җиле, Күгем биек, түбәм тәбәнәк, Түңгәләктәй үтеп бара гомер, Җилләр уңаена тәгәрәп. Дүңгәләктә үтеп бара дәвер, Җилләр гүя чаптар аңарга. Чатыр булып тын курганнар гына Тамырланып калган далада. Тамырланып калган хәрабәләр, исем атамалар, дагалар. Шул дагалар мәллә дала җаның ялалардан торган аралар. Шул дагалар мәллә дога булып чал даланың серен саклаган атамалар гына кала икән бер егылып төшкәч атлардан ияләргә ияләсе икән бер мәтәлеп төшкәч иярдән үксез дала җиле исә аңа өнсез дүңгәләкләр ияргән. Нарасыйдай ятам бөгәрләнеп дала карынында чатырда, ә кылганнар гүя гөслә кылыгы киңлекләргә мине чакыра. Мөдәррис Әгъләм, без аны әкә дип йөртә идек. Ул, әлбәттә, татар халкының иң милли шагыйрьләренең берсе. Менә монда Марсель Галиев тә әйтте, Газинур Морат та, әлбәттә, йөрәгенә безнең халыкның бар гаме, сагышы, югалту кайгылары сыйса да, ул, әлбәттә, теге менә көндәлек тормышта гел нәрсәдер югалткан сыман кайгырып йөри торган кеше түгел иде, һәрвакыт шат күңелле. Мин әйтә идем инде, менә безнең язучылар зарланырга ярата, бигрәк тә соңгы елларда, менә бу совет власте беткәч. Матди мохтаҗлыклар турында сөйләргә яраталар. Бердән-бер безнең Мөдәррис Әгъләм генә зарланмый иде. Чөнки аның бер әйбер дә юк иде. Мәзәкләр дигәч, менә мин әле монда басып тордым да, әз генә бераз күңел дә ачылып алсын дип, мин аның турында берничә мәзәк сөйләмәкче булам сезгә. Шулай язучылар берлегендә, шигърият секциясендә кемнеңдер шигырьләрен тикшереп утырабыз, бер зур гына шагыйрьнең, Марсель Галиев әйтә, канәгатьсез рәвештә тәнкыйтьләп, болай ярамый бит инде, менә шигырьләренә ди, метафораларны дыңгычлап тутырган. Икраны да, теге уылдыкны да күп ашасаң, ул ди туйдыра башлый ди. Һәм шуннан Мөдәррис Әгъләмов әйтеп куйды. Ул чын балыкныкы булса, икра ярар иде әле, бу бит баклажанныкы ди. Шуннан соң шулай ук бер җыелыш бара. Бездә Галимҗан Гыйльман дигән шагыйрь бар, хәзер әле дә министрлар кабинетында эшли. Ул вакытта язучылар берлегенең җитәкчеләреннән берсе соңгарак калып, сулышы кабып кайтып керде. Бит очлары алсуланган, димәк, ниндидер зур нәчәлникләрне күргән дигән сүз инде ул. Һәм сулыш кабып әйтә, менә ди, метроның беренче линиясе ачылды, Камил Исхаков үзе күрсәтеп йөрде безгә аны. Анда сез хәтерлисез бит инде, Габдулла Тукай шигырьләренең мотивларына ясалган рәсемнәр. Чыннан да, Зиннур Мансур сорап куйды, үзен чакырылмаганга үпкәле тавыш белән, Татар исе бармы соң анда, ди. Мөдәррис Әгъләм әйтә, Татар исе шул җир астында гына калды бит инде, ди. Тагын бер мәзәк. Татарстан депутатларының нәүбәттәге срогы беткәч, аларга бинокльләр бүләк иттеләр. Берәү әйтә, нәрсә моның мәгънәсе бардыр бит инде берәр төрле. Мин әйтәм, мәгънәсе шул, борыла да үзенең эченә зурайтып карый. Мөдәррис Әгъләм әйтә, алайса бу хәзергеләренә микроскоп бүләк итәрләр, ди. Шулай редакция без бит аның белән күп менә мине студент чагыннан 79 нчы елдан бирле таныш, Акыш күлендә ут күрше, янәшә күршеләр булып яшәдек. Редакциядә басып торабыз. Караңгы, ул вакытны тәмәке тартырга да була иде әле. Роза Яшенче газетасының хәррире Роза Туфитулова килеп чыкты да коридорга, утны кабыза. Нишләп, егетләр, караңгыда торасыз? Тегендә баргач та караңгыда торырга өлгерербез әле, ди. Мөдәррис Әгъләм әйтә, анда да кая эләгәсең бит әле, ди. Менә мин, Мөдәррис Әгъләм, ул теге дөньяга китте, ләкин мин чын күңелдән ышанам, ул мәңгелекнең якты ягына эләккәндер дип. Рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, ә хәзер сәхнәгә озак еллар буе Мөдәррис Әгъләмовның иҗатының шаһиты булган, соңгы елларда аның белән гомер иткән шагыйрә Нәҗибә Сафинаны чакырабыз. Рәхим итегез, Нәҗибә ханым. Хөрмәтле милләттәшләр, мин моннан бер 20-25 ел элек үк мин бер заман сәхнәгә чыгармын да, кычкырып елап җибәрермен дип уйлаган идем. Бүгенге татар җырчыларының җырларын тыңлаганнан соң, аларның җырларында минем елавыма чыгачак бөтен җан әрнүләремне ишетеп, тынып калдым. Икенче яктан, Мөдәррис Әгъләмовның шигырьләрен шул кадәрле оста сайлаганнар, ул шигырьләрнең күбесе лирик шигырь. Ә Мөдәрриснең күпчелек шигыре ул милләтенә, теленә дәүләт яулау турында. Мөдәррис Дәүләт теле дигән шигырендә бары акчага сугылган тел генә дәүләтнеке ди. Тукайҗан, беләсең инде, мин үзем чәчәк сиңа. Калтырыйм, куркам, бу илдә ни генә кичермисең. Өстәвенә син бит әле мәктәбең ничек дисең? Тукайҗан, мин бит кичә, миңа бит кичә бирелгән синең исем мәктәбең. Мәктәбем инде синдә бит Туфан Хәким сиңа дип белеп киттеләр, ә өстәп нәрсә әйтим, Тукайҗан, кяфер илендә мин ятим монда, ятим. Өстәсәң өстәрлекләр бар, дәүләтем башын сона, Тукайҗан, таш аягыңда саталар әле сыра. Эй, кичер, быел беренче зират кылам сиңа, син һаман безнең татарны, татарның мәктәбе ничек дисең, үзгәрми әле мәктәпләр, үзгәрә бары исем. Тукайҗан, баргач әрнүен сөйләр бер мөдәррисең, сиңа барганчы кычкырып каласы иде бары, кычкырсын иде минем күк, нәкъ миннән соңгылары. Тукайҗан, бездә бит әле синең сүзеңнең җаны. Хәзергә хуш әле, Тукай, сүнмәгән әле утың, бары барып бер зиярат кылыйм син диеп Шамил йортын. Бүген ул йортта юк. Әгәр дә миңа тагын бер минут вакыт бирсәләр, мин үзем белән менә монда рәттән килеп утырган Мөдәрриснең Фәүзия Байрамовага әйткән сүзен дә әйтер идем. Аны гына түгел, мин хәтта әйтер идем Мөдәрриснең Рәсәй шомлы бер аваз дигән шигырендә. Өстәвенә әйтер идем әле мин дәүләт телен нинди тел булганын да, күпчелек халык халыкның кыйбласы дүрт икәнлеген дә һәм дүрт кыйблаулы бер түрәне дә бер заманда аямачагын да, шул кадәрле ана аңа күнегелгән салдырырлар сыман белән бездән аны үлем белән сине уйлап киләм. Ычкынырга кирәк катып калган кануннарга кереп сыенудан, уйнаш белән генә сөенүдән, бала тапмый гына сөелүдән, ошар өчен генә киенүдән. Ычкынырга кирәк яшәүләрдән, имам белән өстән Акыл сатып, кәнәфигә генә кырын ятып, утын кирәк булса арпа ватып, яшәүләрне туктатырга кирәк. Ычкынырга кирәк түрәлеккә, кул кушырган өчен куелудан, ат урлагач йозак куяр өчен кара булып җыелудан ычкынырга кирәк. Ычкынырга кирәк өстәгеләр, хәл итсеннәр дигән постулаттан, астагылар өстәгеләр атлы, тәртип канга сөелеп, баштан ашкан, башлыйк баштан. Нәкъ шул хакта бара бу хатынның үзәкләрне өзеп кычкыруы. Тавышын гына ишетәбез гәрчә, барып җитми нинди эш кыруы. Имеш, шизо, имеш, ычкынуы. Тырыш, тырыш, Терешкова кебек җирнең тарту көчен җиңеп ычкынырга кирәк. Искелекнең тарту көчен җиңеп, эш кылырга кирәк. Көч җитмәсә, кычкырырга кирәк. Җитә бер көн. Вакыт әйтеп куя, Ярый, җаным, кычкырудан уздык. Һәм чыннан да шулай ир-атларга шундый сеңгән иде хатын-кызлык. Дөньякүләм ярминкәләр ясап, базар күтәрделәр сөйләп гайбәт. Бу үзгәртеп кору түрәләргә бирер сыман иде кирәмәндәй булды гайбәт. Түзә алмый хатын-кызның үзе. Калкып чыккач, колак тора, торды үрә. Яманлыклар керештеләр әнә инде яхшы якка үзгәрергә. Үзгәргә тели һәрбер түрә. Үзгәрергә әнә керештеләр. Ни теләсәгез дә, имеш, ирек. Яхшы эшнең бугазына басып, ямьсезлекне матурлыкка төреп, үзгәртергә әнә керештеләр. Тарих кабатлана. Әйе, алар Жанна д'Аркны, Зояларны аягүрә бара белгән өчен, ир-ат булган өчен аямады. Шуның өчен бары алар башка тимер тарак булды. Тик уйларга кирәк, кем башына Фәүзия күк кычкырулар телим илгә хезмәт иткән юлдашыма. Рәхмәт сезгә. Ялгыз каен, татар халык җыры. Җырлый Татарстанның халык артисты Фердинанд Фәтхи. Ялгыз каен булмай ди. Ялгыз каен булмай диләр, менә бер ялгыз каеннар, менә бер ялгыз каен, ялгыз каеннардан ялгыз иттек бит җаны каен. Ялгыз каеннардан ялгыз иттек бит җаны каен. Безнең халкыбыз шәхесләргә бик бай, әмма пьедесталга күтәрерлек бөекләре алай ук күп түгел. Бу урында Мөдәррис Әгъләмов сүзләрен искә төшерәсе килә. Бүгенге көндә Тукай йөген, Тукай миссиясен бер генә зат күтәреп бара ала. Ул Илһам Шакиров. Казан урамында Бутлеровка, Шаляпинга һәйкәл куелган. Арабызда тере һәйкәл йөри. Илһам атлы, моңнан коелган. Ник сазыңны уйнадың син әле? Укый Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Айдар Хафизов. Илһам Шакировка. Ник сазыңны уйнадың син әле? Бәлки уйнамаска калгандыр. Тукай сазы өзелгәнен белеп, халык сине сорап калгандыр. Син дип әйттең, үпкәләмә, туган, бәйләнгән бит нәсел ыруың. Син бит кирәк. Ләкин бу дәүләткә кирәк түгел кирәк булуың. Тибеше булыр башлыкларда да бер халыктагы олы йөрәкнең. Шуңа кадәр, бәлки, күп милләтле дәүләт өчен син дә кирәктер. Ул көннәрне бәлки күрмәссең дә, әмма шул көннәргә ялгадың. Халык чынбарлыгын алып килеп, җиңә алып көнлек ялганын. Бер кич өчен кәеф-сафа булсаң, караклыктан бушаганнарга, син гомерлек яшәү бирә алдың бер йотымга сусаганнарга. Без гаепле түгел, сусаганнар, бер йотымнан сәрхуш булуга. Бер тамчыдан егыла башка халык бу кадәрле мәсхәр кылуга. Кар урманы сарманнары белән ничә меңнәр еллар буталып, коры җирнең алтыдан беренең кан тамырына сеңгән бу халык. Шуңа күрә һаман аңлашылмый каны катышмаган ишегә. Яу белән килсәң, ул тоташ дивар, бармак белән төртсәң, ишелә. Французыннан да, ярманнан да бәет калды, гаеп калмады. Шул диварны бер төртүдә иште халык бармагы. Ишә алмый кандаш халыкларны, ишә алмый ятлар яу белән. Бармак белән төртеп тишкән кебек, алалар бит аны ау белән. Читлектәге җанвар бит син, туган, ыңгырашуың әмма дә моң белән. Мең гасырлык халык бүләк иткән мәңгелеккә киткән тын белән. Аңлы килеш кертелми бит ул бүген сан алуның исәпләренә. Читлектәге җанвар ыңгырашып, син керәсең аның хәленә. Бер ялчан гына малай идең, Сармандагы яңа бүләктән. Хәзер инде башка. Дөнья сине кыйный-кыйный байтак өйрәткән. Алма-Ата атын иярләгән, Ташкент арыклары биргән су өйрәткәннәр. Гафил бу халыкта өйрәтерлек итеп биргән шул. Сиңа гынамы соң? Дошманына барын биргән, түләү алмаган. Әнә шуңа бүген үз улларына ярдәм итәр хәле калмаган. Һәм халыкка эндәшәсе килә. Киләчәккә акылың сабак. Тукай сабак иде. Сәйдәш сабак. Соңгысыдыр, бәлки, бу сабак. Әйе, биекләрнең биеклеген аңлар өчен үзең биек булу кирәк. Аның өчен Мөдәррис Әгъләмовларның зирәклеге кирәк. Ашыкмачы, җырым! Укый Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты Эмиль Талипов. Син туктарга ашыкмачы, җырым. Ахыргача әле йотмадылар. Яшәү өчен туган яшеллекне таптаудан да, бәлки, тукталырлар. Син туктарга ашыкмачы, җырым. Сандугачлар булып сандугачлар кала урамына күнектеләр. Наз сөюдә узган минутларда шомыртлар да әнә күбеклеләр. Син юк барга ялыкмачы, җырым. Син туктарга ашыкмачы, җырым. Халык сала коллык богауларын, аның белән бер чор үтә-үтә, кичтең лә син юлның урауларын. Шул ук сафтан син чыкмачы, җырым. Гөлбакчаны сазлап күл иттеләр. Җир байлыгын һава көл иттеләр. Көнне төнгә әйләндерә бару олуг максат диеп күнектеләр. Син бу хакта онытмачы, җырым. Син йокларга ашыкмачы, җырым. Күз сал әнә язгы игеннәргә, Дөнья буйлап таралган бу халкың Күккә багып күкрәк киергән дә, Үз-үзеңә каныкмачы, җырым. Һәммәбез дә яттык без биләүдә, Җан ул шигырь, ә тән иде гәүдә, Төн кушканны җан кылганы өчен Әйтәсе бар әле, Тәүбә, тәүбә, син шул хакта онытмачы, җырым. Юатты бит безне өмет кереп, без дә барып керик өмет кебек, әмма кемгә? Тәңре әйтә безгә, үзебезгә. Ашыкмачы, җырым, бөтен өмет үзебездә бит ул. Үзебездә. Татар халык җыры Ак Ырынбур була. Җырлый Татарстанның халык артисты Фердинанд Сәлахов. Сәхрә дала, күккә тиеп тора манара. Сау булыгыз, дуслар, без китәбез, бәлки күрешә алмабыз тиз ара. Сау булыгыз, дуслар, без китәбез, бәлки күрешә алмабыз тиз ара. Акрын кала, сәхрә дала, күккә тиеп тора кара тау. Сау булыгыз, дуслар, без китәбез, бәлки күрешә алмабыз исән сау. Сау булыгыз, дуслар, без китәбез, бәлки күрешә алмабыз исән сау. Акрын кала, сәхрә дала, елкылар чыккан бәйгегә. Сау булыгыз, дуслар, без китәбез, бәлки күрешә алмабыз мәңгегә. Сау булыгыз, дуслар, без китәбез, бәлки күрешә алмабыз мәңгегә. Сау булыгыз, дуслар, без китәбез, бәлки күрешә алмабыз исән сау. Сау булыгыз, дуслар, без китәбез, бәлки күрешә алмабыз тиз ара. Бәлки күрешә алмабыз тиз ара. Без йөзәбез. Дөнья ап-ак күбек. Без йөзәбез менә шашкан кебек. Безгә тәкъдир язган бөтен ләззәт бергә килеп баштан ашкан кебек. Мин китәргә тиеш таңга чаклы. Ә бу кичә кабатланачакмы? Кабатланачакмы бу кичә? Китә алмыйм шуны белмичә. Тирбәләбез, бу җир безгә бишек, юк ул көймә, без барабыз ишеп. Кеше кулы кыйган матурлыклар безнең белән бара тирбәлешеп. Бездән соң да шулай барачакмы? Бу диварлар мәңге калачакмы? Меңләп сорау, меңләп уй кичә. Китә алмыйм шуны белмичә. Бездән соңгы буын кемчә сөйләр? Яңгырармы анда безнең көйләр? Кабатланачакмы шушы кичтә без ант эчкән татлы бу тәгъбирләр? Безнең дәвам шулай яначакмы? Арып талып уйга талачакмы? Китә алмыйм дөнья юк дисә, Китә алмыйм шуны белмичә. Илләр бәхетенә җиткән хәтле саклармы җир затлы хакыйкатьне ялган матурлыкка төрмичә? Китә алмыйм шуны белмичә. Меңләп сорау, меңләп уй кичә. Киләчәккә бара алмый кеше, бара алмый шуны белмичә, бара алмый.